халкымдың сәскә күңеленән. Бал кортундай ынйы йыямын. Йыямын да йәнле ынйылардан. Хуш етле бер кәрәп кыямын. Шуға ла мин беләм тел кадерен. Бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул, бай да, ягымлы ла. Кәм күрер тик уны, кәм күңел. Халкым теле миңа, хаклык теле. Унан башка минең илем юк. Илен һөймәс кенә, телен һөймәс. Иле юктан гына теле юк. Әсән теле миңа сәсән теле. Унан башка минең халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандың Кеше булырга ла хакы юк.